Татарстан кинематографиясе тагын бер тулы метражлы нәфис фильмга тулланырга тора. Бу хакта тәфсилләбрәк сөйләшү өчен без бүген студиягә фильмның сценарий авторы Раушан Шәриф белән режиссер Ника Пиракны чакырдык. Hayırlı ken Nika Hanım, hayırlı ken Raушан Efendi. Hayırlı ken исәнмесез. Татар кинематографы соңгы вакытта үсеш кичерә дип әйтәбез без, әйме? Соңгы вакытта чыккан фильмнар татар киносы бар һәм булачак дигән фикер әйтергә нигез бар. Бу очракта, әйме? Менә тагын шулар янәшәсенә тагын бер фильм истәлегә тора, Алла бирсә, дип әйтәбез инде, әйме? Сезнең ниятегез бар. Нинди фильм турында сүз бара? Каян килеп чыкты бу фикер? Шул турда кыскача аңлатып китсәк иде бүген тамашачыларга. Бу фикер нәрсәдән килеп чыга инде? Очрашаларда менә берничә кеше, или анда ике кешеме, шуннан соң ниндидер фикер алышалар. Шуннан соң бер уртак фикергә килделәр дә, аннан ниндидер максат туа. Шул максатны тормышка асыру өчен алар ниндидер тәргиш табалар да һәм шулай итеп үзләренең юлларына шул юлга керәләр. Безнең менә Ника белән нәрсәдән килеп чыкты, ул минем студенткам, инде укыганда ук инде ул үзенчәлекле бер кеше иде. Әйе, шуңа күрә мин аңа ничектер читтән генә карап йөрер әйтәм. Бу бала мин әйтәм болай гына булмас, бу киләчәктә нәрсәдер чыгыр моңардан. Ника куркытмыймы укытучы белән бергә эшләү? Шуннан әйткәндә, имтихан алган шикелле түгелме? Беренчедән куркытадыр я. Ул миңа беренче курстан бирле хөрмәт итеп, ышанып карыйдыр. Менә синнән була ул Ника, менә син кеше булачаксың дип гел миңа шундый сүзләр әйтәдер. Беренче курстан бирле мин режиссерский лабораториядә катнашадыр. Анда миңа укытучылар тоже синне мизансценаларны шундый итеп төзеп куйды, камера белән үтеп чыксаң, полный кино чыга диләр. Бу кино нәрсә турында булачак? Кыскача гына. Әлбәттә, тамашачы киноны көтәчәгеме? Ләкин кино нәрсә турында? Схематик рәвештә генә әйтсәк. Беренчедән, эштәге конфликтны җиңә алсаң икән, әгәр дә син тышкы конфликтка мәңге чыкмаячаксың. Гармонияда яшәргә кирәк икән, ничектер менә җиткерәсебез килә шул фикерне. Кеше гармонияда яшәсә, бер нинди сугышта булмаячак, конфликтта булмаячак, барыбыз да мәхәббәттә, муллыкта, шатлыкта яшәячәкбез. Шуны менә ничектер җиткерәсебез килә. Киноның исеме Күперләр янганда дип атала. Исеме кызыктыра. Да, исеме кызыктыра, әлбәттә ул анда. Ул теге күпер бит инде ул безнең нидә халыкта күпергә бик әһәмият бирәләр ала. Күпер бит инде менә сезнең мөнәсәбәтләр, сезнең белән арада ул мәхәббәт тә, шул ук вакытта гаилә, шул ук вакытта ир-ат хатын кызы, язмышлар күпере дип әзәйбет ниләрсең. Анда күпердә син күпернең теге ягындамы, син бу ягындамы? Ул һәрбер мизгелдә, һәрбер тормышның һәрбер мизгелендә ул күпер янырга мөмкин. Сүз уңаеннан сүзегезне белдерәм. Ялан аяклы кыз фильмның халык яратып караган фильмның сценарий авторы да Раушан икәнлеген тамашачыларыбыз онытып бетермәгәннәрдер әле. Димәк, моңа ышанып әйтергә мөмкинлек бар, әйме? Бу фильмда да җыгылып карарлы булырга тиеш. Мин шуны әйтмәкче булам, менә безнең кичә генә кастинг узды. Әйе. 300 артык кеше килде. Бит анда менә ничә яшьтән алып әле? 3 яшьтәнме, 5 яшьтән? 75 яшькә кадәр кешеләр килделәр. Әйбит бик матур үзенчәлек үтте. Безнең бу мөштәри урамында язучылар нинде берлегенең бинасында була. Менә мин форсаттан файдаланып Рәкъәт Зәйлуллага бик зур рәхмәт әйтмәкче булам. Ул безгә ышанып үзенең бинасын бирде. Әйбит бик матур каршы алды безне, ышанып, рәхмәт бик зур сезгә. Ашираттагысы 17 көнне булгансы, Шираттагы сәгать 10-да, шул мөштәри 14-тә. Унда булачак. Амин, шулай булсын. Көтеп калабыз, ышанып калабыз һәм уңышлар телибез. Рәхмәт бик зур сезгә.